Назик Фатихов, бүгін біздің Сақалдар Шурасының сираттағы отырышында қызықлы, қонақ деп айтегенде, қызықлы да, аянышлы, язмышлы да Салават Минвалиев. Салават Минвалиев уақытында аварияға ұшырап, шундай таза, егет фажиғаға ұшырап, мәшғул кәрәскіліп қалды ойға. Әмі сынмады, сығылмады, бұл мүмкінді күші рухлы болып, өзінің кәсібін табып, Ana bugün günde de özünün turmuşunu olup para. Әнисін де ташламай, әтісін де ташламай. Һәм менә иң кыйммәтле бердер Салаватның якташлары, авылдашлары бик хөрмәтле яшиләр. Иң хөрмәт иткән кеше аның тормыш иптәше Мәрьям. Фәрештә диде бит ул. Фәрештә дип саный, берәүләр аны геройга саный, мин дә геройга тегелим. Менә ничә еллар дәвамында ул аны ире итеп санап, яклап, хөрмәтләп яшәгән. Мәрьямгә дә бик зур. Нишләп монда килмәде ул? Бүген эштә ул, шуңа гына килә алмады. Салаватның иҗаты бик кызыклы. Без җегетнең китабын чыгардык. Ул китапта Салаватның шигырьләре иҗаты урын алган. Һәм ул үзгә, аның җан авазы да бар, иманга багышланган, дингә багышланган шигырьләре. Дөресен әйткәндә, кыскасы, уларның күңеленнән урып ташып торган иҗат. Рәхмәт. И сагына күңел, нык сагына, узган юлның һәрбер карышын, уйларында тар сукмактан атлап, бала чакка кайтып барышын. Җыелышып су кыйнган чаклар калдылар шул инде еракта. Язлар килсә кимә ярыштырып, уйный идек бергә ермакта. Уйный идек җинау саргарилар, без шумаган таулар калмады. Тимерләрдә телне ябыштырып, капка келәләрен яладык. Рәхмәт язмыш. Сиңа барсы өчен якты хатирәләр күңелдә, уйларында бала чакка кайттым. Бик сагынган идем бүгендә. Менә үзебезнең авылга да башлап язган шигырем бар инде. Уже менә кинәт килеп чыккан юллардан түзеп җыелды инде. Туган авылым укмасын. Ерак киттем сагындыра, туган авылым укмасын. Сиңа кайтып киләм тагын, синдә минем юлбашым. Еракларда яшәсәм дә, туган як гел күңелдә, кайтып киләм укмасыма, җәйге авыл көнендә. Табигатың шундый матур, иркен басу кырларын, сусавымны басыр микән салкын чишмә суларын. Һич кенә дә истән чыкмый, балачак сукмакларын, гали баткан тугайларда көтү көткән чакларын. Сагындыра басуларда сайраган тургайлары. Авыл башы зәйни булын, шәнле тугайлары. Сагындыра балачакның иң матур минутлары. Кыры елга аша илткән мәктәпкә сукмакларын.